Кытай басмалары БРИКС атамасын айрыша хөрмәт белән алтын кирпечләр дип шәрехли. Инглизчәдән туры тәрҗемә ясап, шундый затлы сыйфатта өстәгәннәр. Әлеге ил лидеры да оешманың 5 шәхсәсен кулдагы 5 бармак белән юкка чагыштырмый. Кайсы кыска, кайсы озын, бергә алар ныклы йодрыкны тәшкил итә ди. Синьхуа агентлыгы хәбәр иткәнчә, Казанга килгән Си Цзиньпин төгәл күрсәтмә биргән. Кытай үсештә булган башка илләр һәм базарлар белән глобаль заманчалашу шартларында берләшергә тиеш. South China Morning Post'та язуларынча, БРИКС төркеменең уртак түләү системасын булдыру мөмкинлегенә кадәр бар. Бразилияның Экарта Capital хәбәренә карасак, саммит катнашучылары үзара сәүдә барышында долларга алмаш булырдай акча булдыру буенча сөйләшүләрне активлаштыра. Башка финанс институты формулашу башлыча Көнбатыш тарафыннан контрольдә торган Халыкара валюта фондына һәм Бөтендөнья банкына да ныклы көндәш булачак. Hindistanның Statesman журналистлары искәрткәнчә, премьер Нарендра Моди өчен БРИКС глобаль проблемаларны хәл итүдә мөһим платформа буларак кабул ителә. Economic Times үз мәкаләсендә Казандагы саммит Hindistan өчен дөнья аренасына гадел арадашчы буларак чыгу мөмкинлеген бирә, ягъни бу ил үзен башкаларны тынычлыкка өндәүче күп полярлык үрнәге буларак билгели. Көньяк Африканың IOL басмасы да сызыклы көнбатыш мәмләкәтләре тарафыннан маргиналларча кыерсытылган илләр дә хәзер БРИКСны хезмәттәшлек өчен алмаш платформа буларак кабул итә. Иң мөһиме, анда сияси шартлар көчләп тагылмый. Мисырның дәүләт газетасы Әл-Әхрам мәкаләсендә ил өчен быелгы очрашу сәяси һәм икътисади кыенлыкларны җиңеп чыгып, БРИКС илләре арасында ныклы элемтәләр булдыру, глобаль финанс структурасын үзгәртеп кору һәм халыкара каршылыкларны, кризисны йомшарту мөмкинлеге буларак бәяләнә. Arabian Business басмасында саммит илләре халкы һәм ресурслар ягыннан киләчәкнең глобаль күпчелеген тәшкил итүчеләр. Алар геосәяси яктан мөһим булмаган көнбатыш илләре тарафыннан тагылган кагыйдәләргә буйсынмыйча, күп полярлы глобаль үзгәртеп коруларга сәләтле. Венесуэланың Global Vision язганча, БРИКС төркеме башка икътисад, шантаж һәм санкциялар белән идарә ителми торган, хезмәттәшлеккә корылган икътисад булдыруга өмет уята. Радио Гыймаев, Яңа Гасыр каналы.